Жанры буенча әдәби документаль әсәр. Миңтимер Шәрипович турында бик күп материал, бай материал бар бит. Интернетта да, матбугатта да, вакытлы матбугатта да, китаплар да күп чыкты. Үзе белән сөйләшүләр дә булды. Шәхси очрашулар, әңгәмәләр булды. Мин урамда булган вакыйгаларны генә яза бардым, магнитофонга алар бар. Алар 50-60 кассета. Аннан соң бит әле Сәкинә ханымның үзенең китабы чыкты. Алардан да файдаланылды. Ә монда теге шәхес. Соңгы дәвердәге татар халкының иң зур шәхесе дип әйтергә кирәктер. Шәйми бабайдан алып әтисе һәм Минкәйнең, аның балачактагы кушаматы исеме Минкәй булган, аны авылдашлары, якташлары Минкәй дип йөрткәннәр кечкенә чакта. Менә шул Минкәйдән олы олуг бабайгача үткән юлы тасвирлана. Укучыны кызыктыра торган, кызыксындыра торган шактый фактлар калкып чыга. Безнең җитәкчеләрнең егетлек, кыюлык күрсәтүе, ул миңа калса, ул шәхесләрнең кыйммәтен, ул шәхесләрнең республикабызны алдынгы җөмһүриятләр рәтенә чыгаруга куйган хезмәтен аерата җете күрсәтә.